Табиблар халыкны коронавирустан коткарса, ветеринария белгечләре бу көннәрдә кыш гриппын кертмәскә дип тырыша. Авыру нәрсәсе белән куркыныч. Турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне инде барыгыз да белә. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл тимәгә басасыз, зәңгәр килешү билгесе һәм ак инде ул нейтралитет, ягъни битарафлыкны аңлата. Кыш гриппы турында искә төшерик әле. 16-17 елларда бик яңгырап алды да, аннары аның турында ничек онытлар кебек узган ел тагын шаулап алды. Габдулха әфәнде, менә сөйләп китсәк, чыннан да безнең республикага йогынтысы ни һәм нәрсә ул кыш гриппы? Безнең кыш гриппы буенча ишетеп беләсез инде. Соңгы елларда Россиядә киң таралды. Аны беренче мәртәбә 1878 елда Италия галиме уйлап тапкан иде. Шуннан соң 144 ел узып китте. Менә башка илләрне, Европаларны, башка илләрне басып, безнең Россиягә дә килеп җитте бу. Әгәр үткән елда ул 22 регионда булган булса, ул 68 урында булган иде. Каза күрүче регионнарны әйтеп китәмен. Ул Астрахань, Белгород, Калининград, Киров, Курган, Курск, Оренбург, Ростов, Самара, Саратов, Свердловск, Тюмень, Челябе өлкәләрендә, Краснодар. Септен безнең Татарстанда да булды, менә аеручалар турында. Менә бездә үткән елга инде иң күбе булган иде 16 Оренбург өлкәсендә, Тюмендә 14, кызганычка каршы үткән ел безнең республикада да булган иде. Бу Тукай районында фермер хуҗалыгы Фроловта булган иде. Ул былбылдыклар асрый торган, биләнәләр асрый торган хуҗалык шуларда чыккан иде. 58 мең кыш юк ителгән иде. Кыш юк ителде. Ул инфекцион авырулар вакытында шулай вирус таралмасын өчен ул юк ителә. Менә шундый. Быел Россиядә ул Ставрополь краенда, ике чырак, Астраханда һәм Мәскәүдә шундый чырак булган иде. Безнең бит инде менә хәзер күчмә кышлар кайтып. Алар турында аерым сөйләшербез әле. Идрис әфәнде, куркынычмы бу чыннан да? Менә аның йогынтысы һәм куркынычлыгы турында сөйләп китсәгез. Бу вирус авыру бик куркыныч авыру. Чөнки ул битен тарала безнең кешеләр үзебез кай вакытта күп вакытта таратучылар ретендә. Моның вирус булганга күрә, менә пандемия дибез бит кешедә, кешеләрдә дә бит. Менә карата вакцина юк, лечение да юк, только профилактик чаралар. Нәрсәдән гыйбарәт? Иң беренче без инде ничә менә 17 елда әйтеп үткәнчә Габдулхак Усманович әйтеп үткәнчә безнең бик зур битис фабрика, лайш фабрикасы битендә 582 мең башы янда, алар яндырылып, ул бескорунный метод белән дибез инде яндырылып, шунда күмелде территорияда. Монда моны таратмасы өчен нәрсә? Ябык тутырга кирәк. Иң беренче каян гына алсалар да, менә 20 елдан безнең хәзер безгә Русияназурга бирелде маршрут согласования перевозка дибез инде. Каян гына киткәндә вакытта монда инде фермер хуҗалыкларымы, эшкуарлар, эшмәкәрләр или юридик затлармы һәрберсе беренче чиратта каян алып кайталар һәм кая саталар. Ләкин авыр моны ачыклау да каян кергәнен дә әле. Камера фән фермер хуҗалыклары дидек, инкубалар зыян күрә. Шәхси хуҗалыкта ярый анда әле берничә кош-кортны гына анда битерсәләр. Менә шул 50 мең, дистәләгән меңнәрчә кошлар бетерелү бу өлкәне ниндирәк хуҗалыкларда, фермерский хозяйстволарда әйтик зур зарар күрделәр. 21 елда, 20 елларында да шуңа күрә Идрис әфәнде сөйләп китте. Кыш үтү. Анан соң аның причиналары да бар. Причиналары беренче халыктан тора. Ветеринарный службада әйтик, Россельхознадзорда авыл сайын йөреп халыклар белән сөйләшеп, анан соң яңа әйтик технологияларга да кертеп, шуңа күрә күп шәхси авыл хуҗалыкларда, фермерский хозяйстволарда үзләренең кышларын саклап калдырдылар. Сакламаганнары или әйтик пренебрегать итмәгәннәре вот шундый хәлгә калды. Бүгенге көндә әйтик инде ул шир белән берничек тә без нитәлмибез. Көрәшә алмыйбыз. Профилактик чаралар ярдәмендә генә. Профилактика үзебездә, яннан соң
шакси авыл хуҗалыклары өте әйтәләр. Әйтәбез инде, казлары да урамда йөри, үрдәкләре дә су буенда йөриләр. Но кыр үрдәкләре, алар носительләр өте инде шул вирус носители, казлар шул вирус носительләр. Шуңа күрә килгән казлар да, үрдәкләр дә китерергә мөмкинлекләре бар шул вирусны. Камил әфәнде, сез килешмисез бугай? Миңа калса, бу куш гриппы дигән ауруның килеп чыгуы да, таралуы да шул кешегә бәйле. Ни өчен дигәндә, чит илләрдә төрле лаборатория, менә бүгенге көндә сүз бара, Америка Кушма Штатларында лабораторияларда ниндидер эшләр эшләнә. Бусы да шул кешеләр тарафыннан уйланып табылган, һәм дә аның теге кем әйткәндәй куркынычы бик зур. Аннан сакланмасак, һәр авылда бүгенге көндә ветеринарный врач булмаска да мөмкин бит инде. Чөнки төрле хуҗалыклар бар, аның кинәт таралып китү куркынычы аеруча кушлар кайткан вакытта менә шундый ниләр таралып китү куркынычы бар. Һәм ул чыннан да бик зур куркыныч тудыра кешелек дөньясына. Кешелек дөньясына гына түгел, шәхси хуҗалыкларга да, фермер хуҗалыкларына да, ире хуҗалыкларга да. Мәсәлән, шул ук үзебездә Татарстанда булган хәллегенә искә алып үтсәк тә 200 миллион сум зыян китерде Залесный яшел үзән, башка районнарда. Бу бик куркыныч әйбер. Минем әйтәсе килгән фикерем шундый. Бездә аңлату эшләре онытылганда бер генә алып барылмасын иде бу юнәлештә. Безнең ветеринарный хезмәте ул Россия күләмендә иң алдынгы хезмәтләрнең берсе. Аларга сүзем юк, әмма ләкин бездә бит әле җирле үзидарә җитәкчеләре бар. Аларда ниндидер дәрәҗәдә халык арасында аңлату эшләрен күбрәк алып барсалар, әйбәт булыр иде таралып китү. Шунда битараф әле аңлату эшләре алып барып та ничектер күз йому булырга мөмкин. Технологиялар, лабораториялар дидегез. Илсурга сүз бирик. Илсур, шуннан да ниндирәк эш алып барыла бу юнәлештә? Лабораториядә тикшерү буенча алган ачыклау ягыннан бүген җитди контрольдәме барысы да? Безнең лабораториядә кыш гриппын ачыклау буенча мониторинг исследованиялар алып барабыз. Ләкин 2021 елда кыш гриппы ачыкланмады. Пробаларны безгә алып киләләр Россельхознадзордан. Менә былтыр бик күп үлгән кошлар, күгәрченнәр алып килделәр. Кыш гриппы дип, именно кыш гриппы дип түгел, кыш гриппы булырга мөмкин дип алып киләләр. Ләкин башка төрләр ачыкланаманнары. Башка төрләр дә юк. Кыш гриппына килгәндә кыш гриппы да ачыкланмады. Лабораториядә булган билгечләр, приборлар, тест системалар республикада булган бөтен ситуацияны контрольдә торырга мөмкинлек бирә. Технология турында аерым сөйләшербез әле. Күчмә кошлар дигән сүз булды монда. Чыннан да хәзер нәкъ менә төп актуаль мәсьәләнең берсе булып тора. Гизер әфәнде, чыннан да ул бары тик менә күчмә кошлардан киләме? Аны бит чыганагы булырга тиеш. Каяндыр башлана ул гадәти менә яшәп ятканда бит кошлар аның белән авырып китә алмыйдыр тик торганда. Менә без бүген сүз алып барабыз кыш гриппы турында. Без шуны онытмаска тиеш. Ул бит авыру тик торгандан моннан бу вакытта гына, ахыргы вакытта гына килеп чыкмаган. Табигатьтә ул бит инде күптәннән булган дип әйтик инде. Без бит күп авыруларны шулай дип беләбез. Без аны насеп менә безнең әфәнде әйтеп китте, кеше белән бәйле дип. Мин аны ничек бәйлегә кертирим? Мәсәлән, менә карагыз әле. Сез әйткәнчә 1883 елда да килеп чыккан авыру дип әйтик инде. Шулай бит. Аны кая ачылды ул? Италиядә хуҗалыкта күп кенә асраучы үрдәкләрне, кошларны асраучы кешенең фермасында килеп чыкты ул. Чөнки без үзебез менә шундый зур фермаларны оештырып, күп кенә меңнәп асрап тавыклар, үрдәкләр, казлар, без шул вируска үзебез ничек дип әйтим дигез. Нигез бирдек инде, анарга ярылып кына түгел, ул ярылган инде күптәннән табигатка булган. Аны таралуына. Менә хәер дөрес әйттеләр, менә хәер коллегалар, безгә хәер сак булырга кирәк. Безнең аңа каршы әйткәнчә бернинди вакцина юк. Вирус безнең ел сайын, көзен, язын
Biz аны барбер күзәтәбез. Ахыр вакытта башка безнең проблемалар килеп чыкты башыбызга. Шул ковид белән менә параллель үткәрсәк, охшаш менә шул ук килеп чыгышы буенча, аннары профилактик чараларда монда күп кенә яктан охшаш, ләкин шул ук менә вакцина мәсьәләсендә генә әле миңа калса, монда эшлисе эшләр байтактыр, вакцина ягыннан гомумән мөмкин эшме бу алга таба вакцина чыгарып ничектер котылу моннан? Идрис әфәнде. Вакцинаға әгәр әйләнеп кайтсак, вакцина безнең галимнәр бу вакцина өстендә эш алып баралар. Чөнки менә безнең постоянно действующий безнең противоэпидемический комиссия бар. Анда соңгы ноябрьдә үткән 12 номер буенча постановлениедә протоколда галимнәргә бирелде эш алар алдында. Сез нинди фикер белән килешмәгән идегез кызыл утчан турысында? Кызыл фикер белән килешмәгәнем бу не буенча кыргый кошлар белән генә очып килми. Монда бит әле әгәр баягы безнең Европа илләре, менә мин санап китсәм бик күбендәләр. Австриядә, монда Польшада, Прибалтиканың бөтен Латвия, Литва, Эстония, Нидерланд, Голландия һәм Африка илләре, Азия илләрендә һәрберсендә бүгенге көндә чыкмаган грипп кошы теркәлмәгән регион юк. Бик күп. Франциядә менә 400-дән артык случай булды. Бу нәрсәне аңлата? Без инде әйтәбез менә кыргый кышлар белән килә дип. Алар белән генә килүдә бардыр инде. Но ләкин продукция белән дә тарала бит. Продукция күпчел вакытта продукция белән тарала. Продукция кеше тирләмәсә дә, ничек кош ите ул бит инде безнең юн дип саналды. Шулай бит. Бөтенне бездә менә кем генә кайсы гына семьяны алсак та, һәрбер кеше кош ите куллана. Калды вируска күп кирәкми. Шуның белән килеш тарала да. Шул килеш тарала. Шуңа күрә минем әйтәсе килә, кыргый кышлардан гына түгел, именно продукцияны да уя булсыннар. Игътибар белән карарга кирәк. Менә шунда хайваннарга һәм кешеләргә күчергә мөмкинме? Һәм алар инде әлегә орын үзләренә йөртергә мөмкин. Бу хакта рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы. Без турыдан туры эфирда эшлибез. Кыш гриппы, ничек сакланырга, ничек булдырмаска һәм узган елгы тырмаларга дип әйтегән ничек басмаска, бу елны, бу хаталарны җибәрмәскә. Беренчел билгеләре кыш гриппының ничек ачыкларга, Михаил әфәнде, ничек белергә була моны? Бу вируслы ягышлы авыру дип әйтәбез бит инде, ул кан, нерв системасын тын алу агзаларын какшата. Менә бу билгеләр булмаска да мөмкин. Аның шундый төре бар, бик тиз арада ул тарала. Менә бу клиника дип әйтәбез инде, клиникасы кышның барлыкка килеп тәлгерми. Шуңа күрә менә мин бигрәк тә инде шәхси хуҗалыкларга әйтер идем, әгәр кошлар үлә торган чиратлар булса, бу турыда ветеринария хезмәткәрләренә хәбәр итәргә кирәк. Һичшиксез, кемнәрдә куркып та хәбәр итмәскә мөмкин әле. Үлде, зур каза түгел дип, бу турыда дәшмичәк алырга кирәк. Нигә бу безгә кирәк? Бу ветеринария хезмәткәрләренә вирусның каян килеп чыгуын ачыклау кирәк, мөһим. Тагын да мөһиме, вирус тагын да таралмасын өчен безгә эшләргә кирәк. Һәм без тапшыруга кадәр сөйләшкән Идрис әфәнде, менә кайберләр ала бакча ортына күмеп куя дип. Менә булар нәрсәсе белән куркыныч? Сирен яшергән үлгән ди. Бу куркыныч бик тиз тарала. Чөнки бит белмибез, аны бит кошлар шулык казырлар, итләр, мәшләр, кыргый хайваннар, төлкеләр казып шул вирусны, бу инде тау үләксәләр дибез, каз, үрдәк, күркә үләксәләрен таратырга мөмкиннәр. Бу бик куркыныч. Шуңа күрә мин инде кабатлап әйтәсем килә, Габдулла Хисмановичка өстәп әйтәсем килә. Бигрәк тә шәхси хуҗалыклар, фирма хуҗалыклары, анда 1000-2000 баш тоткан каз, үрдәк, була аның клиник признаклары бу отравлениялар белән бергә дә охшаш. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә? Каян азык алалар? Иң беренче документлар белән генә алсыннар. Казны да үрдәкне бәпкәсе мул, бер айлыкларын үстергә, буруйлар чебиләр алалармы? Һәрберсендә кәгазь булырга тиеш. Ләкин шул ук вакытта менә үз эшенә җитди килгән шул ук зур күләмдә фермерларда бит зыян күрә. Ни дисәң дә, Комер әфәнде, аларга менә нинди ярдәм күрсәтелә? Иминиятләштерү бармы? Кемнәрдер 50 000 башны юк итү бит шулай ук бик куркыныч. Мин әйтеп үттем инде, күп зарар китерә бу кыш. Ничек сакланырга моннан? Сакланырга вот табиблар әйттеләр инде, ничек сакланырга. Финанс яктан дип әйтү, иминиятләштерү коткараламы? Дәүләт нинди ярдәм итә? Зордай силәп китте, ничек сакланырга.
Но Ходай Тәгалә әйткән, саклаганны мин саклармын дигән. Шуңа күрә бер яктан малны без югатабыз, малны югаткач акчасын да югатабыз бит. Ничек соң сакланырга? Әйти экономика ягынан. Ну, страхование, страховать итәргә кирәк, алган малны, аның юлын белергә кирәк, каян аласың, кемнән аласың, каян килгән ул мал. Шуңа күрә страхование ягынан да ярдәм киләчәк. Яннан соң әйтик, илебездә булыша, ул андый ширләрне ниткәч, обнаружить иткәч, ул вот казнына 1500-нан 1200 түләнде. Шулай ук тавыкларга да түләнә. Шуңа күрә Ул яктан димәк ярдәм бар. Моннан соң кешеләр курыкмас микән тотарга шул кыш гриппын эләктермәс дип? Андый очраклар менә кимү очраклары сизелмәдеме шул фермерлар арасында? Кая таба бара менә алга таба? Юк, кимәмәй. Фермерларда да, шәхси авыл хуҗалыкларда да кимәмәй. Шуңа күрә шәхси авыл хуҗалыкларда, фермерларда тыңлыйлар ветеринарларны да, Россельхознадзорны да, и шуларга бәлки теге әйттек инде без регламент дип. Кайсы юлдан ул тавыклар килгән, кайсы яктан ул чебешләрне алганнар. Шуңа күрә шул регламент белән эшләргә кирәк. Яннан соң сакланырга кирәк инде. Камил әфәнде, системасы киләнгәнме монда бу очракта? Кызганычка каршы, аның системасы бүгенге көнгә кадәр киләнмәгән. Беренче чиратта мин иминиятләштерүне әйтер идем, чөнки бездә шәхси хуҗалыклар түгел әле фермер хуҗалыклары да, хәтта ки зуррак хуҗалыклар да үзләренең терлек туарын һәм шул исәптән кош-кортны да иминиятләштерү күләме бик аз күләмдә. Шуңа күрә килеп чыга, бездә ничек теге килеп чыга берәр зуррак вакыйга, һәм без уйлана башлыйбыз, йөгерә башлыйбыз, чарасын күрә башлыйбыз. Әмма ләкин килеп терәлгәнче бер нинди андый теге кем әйткәндәй ниләр борчылу сизелми. Шуңа күрә алдан хәстәрләнү дигән әйбер бездә кызганычка каршы юк. Килеп чыга берәр зуррак вакыйга. Ул бит һәр вакыт менә безнең шәхси хуҗалык булсын, фермер хуҗалыгы булсын, янәшә республикаларда, Татарстаннан янәшә республикаларда, шул ук Башкортстанда булсын, башка Самара, Ульян өлкәләрендә килеп чыкты шундый авырулар. Алар безнең чиктәш, безнең күп хуҗалыклар алар белән элемтәдә тора. Аның теге көнендә кайтуы, сертификаты, документациясе, ветеринарный справкалары барысында һәрвакыт тикшереп тә тормыйбыз. Алабыз, кулланабыз һәм килеп чыга менә шундый вакыйга. Шуңа күрә алдан күреп, менә шул иминиятләштерү мәсьәләсендә дә ниндидер чаралар күрергә кирәк. Чөнки безнең хәзер инде шәхси хуҗалыкларда да төрле сәбәпләр белән тавыкны да асрамый башлыйлар, чөнки төрле яклап куркыныч, беренче Монсы аерым мәсьәлә инде, Камил, сез нәрсә белән килешмисез бу очракта? Мин килешмим, әйттем инде мин. Вот ветеринарларда, Россельхознадзорларда әйтик технологияларын әйттеләр. Барысы да бар. Без күбрәк эшлибез Камил әфәндегә карата фермерлар белән дә, шул службалар белән дә. Шуңа күрә нинди кертергәме Татарстанга, чыгаргамы Татарстанга, Татарстаннан чыгаргамы кышларны справка кирәк. Ләкин монда кыш гриппының үзенә әйләнеп кайтыйк әле без. Без әзрәк темадан ераккарак китә башладык. Менә кошлардан, күчмә кошлардан кайта дип әйтик Гизер әфәнде. Монда бит инде авыл җирлегендә инде барысы да аңлый, үзләренең шул ук тавыкларны каядыр бикләп тоту, ничектер аларны инде бөтенләй изоляциядә тоту дип әйтик, ул чынга ашмаслык хәл. Без моны аңлыйбыз. Ләкин шул ук ашауда кошлар киләләр бергә ашарга мөмкин. Менә бу элемтәләрне булдырмыйча һәм бу элемтәләрне ничек килергә? Табигатта бит инде шул вирустан килеп чыккан үзәкләре ул бит инде күбесенчә көньяк якларында, көнчыгыш якларында. Шуңа күрә күчмә кышлары белән без аларны язын күбесенчә күзәтәбез бит инде. И шуңа күрә шул күчмә кышлары белән аларны бәйлиләр. Ләкин менә карагыз әле. Күчмә кышлар алар бит инде кайтканда күбесенчә алар безнең нинди контактка, нинди элемтәгә керә безнең йорттагы кошлар белән. Күчмә казлар, үрдәкләр, алар бит инде тавык абзарына кирмиләр, шулай бит инде. Күбесенчә аларны менә бу таратуы
Кыргый үрдәк белән йорт үрдәкләре аша. Менә шул вакытта менә сак булырга тиек. Игътибар бирә кирәк менә шул чакта. Менә чиклектә тотырга дигәндә менә аның турында шу алып барабыз инде без менә бүген сөйләшүдә. Чөнки алар аша. Алардан башка бит инде анда бик күп кенә кышның төрләре, акчарлаклар, торналар, башка кошлар, алар шулай ук инфекцияны безгә алып кайталар. Ләкин алар белән шундый элемтәгә кермәгәч, алардан безгә күчми ул. Аннан соң без белгәнчә бит инде хәзер бит инде билгеле кешедән кешегә әле Аллага шөкер күчми. Менә шул да бик мөһим мәсьәлә. Без кеше турында уйларга тиеш, чөнки безнең кешенең сәламәтлеге, кешенең булуы безнең өчен иң байлык, зур байлык шул бит инде. Без монда күбесенчә шул экономик ягыннан бит инде сөйләшәбез. Зарар китерә безнең фермерларга, тегесе монсы дип. Кеше турында уйлаганда монда безнең проблемалары бик күп. Кешегә һәм башка мал хайваннарга да. Лабораториягә менә әгәр дә китерәләр икән, ачыклана икән, ниндирәк эшләр башкарыла алга таба. Моны тиз арада бетерү буенча ниндирәк эшләр башкарасыз? Әгәр дә ачыкланса инде без положительный результатны Россельхознадзорга җиткерәбез. Алар профилактик эшләр башлыйлар. Әгәр дә инде ачыкланса, әйтеп киткәнчә, шул ферма буламы ул яки шәхси авыл хуҗалыгы буламы, шул источникны бөтенләй бетергә кирәк. Таралу мөмкинлеге бар. Кешеләр үзләре алып киләме? Әйе, бездә Россельхознадзордан алып киләләр. Ул мониторинг һәм шәхси авыл хуҗалык кешеләре үзләре дә алып килергә мөмкинлекләре бар. Алгавын ничек булырга мөмкин быелны? Менә форазлар ниндирәк, моны булдырмау өчен инде ел сайын инде 16 елдан дип әйтәбез икән, әлеге мәсьәләне шулай җитди контрольгә алып өйрәнгәнсездер. Нәрсәләр көтелә? Ниндирәк эшләр алып барыла менә моны булдырмау өчен? Кыштчылыкны бит инде без ике төркемгә бүләбез. Ул безнең кыштчылык фабрикалары, зур күләмдә теге промышленный птицеводство дип атыйбыз бит инде без аны. Алар ябык режимда эшләргә тиешләр. Аларның кыймалары, анда транспорт дезинфекция үтеп кенә, кешеләр санпропускник дип атала торган урыннарда киемнәрен алыштырып, душта юынып кына кыш янына керергә тиешләр. Бу сәләме барысы да? Бу зур птицефабрикаларда бу әйберләр, алар ябык режимда эшлиләр. Безгә бу таләпләрнең бөтенесен үтәргә кирәк. Алар бит инде бу соңгы елларда бу турда беләләр, чаралар алып баралар. Безнең инфекцион чирләрне булдырмас өчен штаб эшли, аны безнең министрыбыз Марат Азатович җитәкли. Без җыелып торабыз, сөйләшәбез, бу вакытта ВКС режимында районнарда тыңлый. Монда мин иң төп чараларның берсе дип әйтер идем, безнең бит республикада шундый алып сатарлар бар. Алар кайтарып күп малны саталар шул вакытта кышларына да. Алар баш ветеринария идарәсенең рөхсәтеннән башка кайтармасыннар иде. Аннан соң бит инде беләбез. Бу принципларны ничектер ветеринария белешмәсе булырга тиеш. Шәхси хуҗалыкларга булган кадәр менә бу кыргый кошлар, бигрәк тә кыргый үрдәкләр вирусны ярата дип әйттек бит инде. Аларга үзләренең кошларын максимум рәвештә сакларга тырышырга кирәк. Без турыдан-туры эфирдә эшлибез, вакыт күп калмады. Камил әфәнде, нинди килешү бар? Дөресен генә әйткәндә, ире кошчылык фабрикаларында, предприятиеләрендә эшләр тиешле таләпләргә туры килерлек иттереп алып барыла. Анда кош гриппы белән таралу очракларда сирәк, безнең бар бит әле иреле ваклы дип әйтергә кирәк ниләр, кошчылык предприятиеләре зур булмаган. Менә узган ел шул бер яшьнәгән шикелле Белгород өлкәсендәге бер кичкенә генә предприятие, ул зур да түгел, кошчылык предприятиесе, тирә-яктагы 16 республика һәм өлкәгә шушы кош ниен таратты. Менә шундый хәлләр булмасын өчен безгә ире фабрикаларга гына түгел, кичкенә предприятиеләргә дә кошчылык шуннан башларга иде эшне. Дөрестән дә нәтиҗә ясап әйтсәк, Идрис әфәнде, кош гриппы белән көрәшүдә нәрсә таяк тасы булып тора? Таяк тасы булып тора. Һәрбер кеше халык личный хуҗалыкның, личный пасун хозяйствомы, фирма хуҗалыгымы һәрберсе уя булырга тиеш. Безнең әйткән таләпләргә колак салсыннар, ветеринар санитария таләпләренә һәм дә үзебездән тора. Беренче чаракта үлем башлана икән, узакка сузмыйча
оператив рәвештә безгә мөрәҗәгать итсеннәр, или баш ветеринарий белгечләренә мөрәҗәгать итсеннәр, лаборатория китерсеннәр иде. И безнең һәрбер таләпне калакларына салсыннар иде. Азыкны алганда да, нинди азык ашаталар, каян алалар, кошны нинди чит өлкәдән, күче күләннәрдән дә алган вакытта, һәр вакытта безнең рөхсәттән башка bir башта каз бәпкәсе дә, үрдәк бәпкәсе дә, җәбилә бәпкәсе дә алынмасын иде. Шуның турында уйлансыннар, дөрестән дә кыш гриппынан саклану һәр хуҗалыкның, һәр фермерның да үз җаваплылыгы, үз бурычы. Бу очракта да һәм барлык киләсе очракларда да санитар таләпләр үтәлсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.